халықтың eski bulmuşu сақылышы. Кіші өзінің көңіл дүнияһын кейімі аша асып берерге антылға, милләттің дә яшәү рәвеше, көн күреші, eski дүнияһы тышқы қияфәтендә сағылам. 15 апрель күні Зәйнәп Биишева исемендәге яу паркында милли кейем көненә арналған Дуслык хороводы дип исемләнгән сагыл сара булып узды. Мәгълүм булуынча, милли кейем көне республикабызда 2 тапкыр апрель һәм сентябрь айларында узгарыла. Халкыбызның тарихын, милли мәдәниятен үстерүгә зур адым булып санала. Саралар районыбызның мәдәният хезмәткәрләре, район мәдәният һарае артистлары, Муракка авылы халкы һәм кунактар катнашты. Тамашачылар өчен зур сагыл күргәзмә әзерләнгән иде. Сараны алып баручылар һәр халыктың милли киеме, уның үзенчәлекләре хакында һөйләне. Кызыклы уендар, конкурслар, викториналар оештырылды. Шулай ук милли кейем көне уңайынан Мурак авылы Шишмәкәй балалар баксаһының Миләшкәй төркеме балалары Күгәрсен тарих тулган якты өйрәнү музеена экскурсияга килеп кайтты. Башкорт теле укытучысы Нәзирә Ишкилдина әйтүенчә, бәләкәстәр зур кызыксыну менән күргәзмәне караны, кызыклы мәгълүматларны тыңланы, һораудар бирде. Да, Зелянс, он очень давнишний, 1870 года. Мама своей дочери шила своими руками, шила на свадьбу. Вот видите, тоже очень красивые такие оригинальные украшения.